Лиана. Бик шатбыз. Татарча сөйләшү тапшыруын дәвам итәбез. Инде чираттагысы. Бүген без азык-төлек турында сөйләшербез. Беренче сорауны Лиана сезгә бирәмен. Җиңел сорау дип әйтәсем килә. Рис. Рис. Татарчасын әйтергә туры киләчәк. Подсказывай. Я думал, какие-нибудь яблоко. Ну, цветом. рис. Д хәрефенә башлана. 3 хәрефтән тора. Не знаю. Что-то Д. Дөге. Дөге. Лиана бер конфет сезгә. Кукуруза. Ага. Гречка. Нәрсәне сорау? Кора, бодай. Афәрин. Каша. Ботка. Бик яхшы. Хлеб. Икмәк. Бик дөрес. Чего же вы? Мороженое. Сейчас вспомню. Тундырма. Әйе, дөрес. Масло. Елнар. Май. Афәрин. Кемдер берәйбер белмим дип әйткән иде. Так. Творог.